Исәнмесез, эфирда хәбәрләр программасы, студияда Аделия Бирханова. Чыгарылышыбызның төп темалары хакында кыскача. Әти-әниләр бердәм дәүләт имтиханы тапшыра. Балаларның язгы каникулы вакытында мәктәп яны лагерьлары үз эшен башлады. Зәйлеләр бердәм булып сыерчык оялары элделәр. Бердәм дәүләт имтиханын мәктәп укучылары гына түгел, аларның әти-әниләре дә тапшыра. Бүген Зәйнең 6-нчы мәктәбендә өлкәннәр дә республика акциясенә кушылды. Биремнәр ничек башкарылуын, балаларның хис кичерешләрен үзләрендә тоеп карадылар. Паспорт в открытом виде. Когда переходим через рамку на рамку, наступаем, рамки не задерживаемся, проходим. Чыгарылыш сыйныф укучыларының әти-әниләре махсус җиһаз аша узып бердәм дәүләт имтиханын тапшырырга килгәннәр. Өлкәннәр санау алды контролен үтеп, бар тик паспорт һәм ручка белән генә имтихан тапшыру бүлмәсенә узалар. Парта артына утырып, рус теленнән биремнәрне эшли дә башлыйлар. Имтихан өчен якынча 1 сәгать вакыт бирелгән. Во-первых, хочется сказать спасибо родителям, которые сегодня пришли на акцию. И я уверена, что после прохождения этой акции у них сложится определенное свое мнение. И придя домой сегодня, они действительно поговорят с своими детьми и скажут, что ничего страшного в этой процедуре нет. Главное – это знание, главное – это уверенность в своих силах и правильный психологический настрой. Әти-әниләр ЕГЭ тапшыра республика күләм акциясендә теләге булган һәркем катнаша ала. Сынаулардан әтиләр дә куркып калмаган. Венера Закированың улы чыгарылыш сыйныф укучысы, тиздән аңа бердәм дәүләт имтиханын тапшырасы. Шуңа күрә әни кеше баласын алдан ни көткәнен белергә теләп, башта моны үзе эшләп карарга уйлаган. Бу акциядә катнашырга килдем. Әти-әниләр бердәм дәүләт имтиханын бирә һәм балаларның ишки хәлен беләләр. Аннары кирәк чакта мин балага ярдәм итә алам, киңәшләр бирә алам. Ата-аналар өчен бердәм дәүләт имтиханы акциясын Мәгариф һәм фән өлкәсенең федераль хезмәте оештыра. Ул 7-нче тапкыр үткәрелә. Аделия Бирханова, Денис Ипатов, Зей хәбәрләре. Күрше районнарның укытучылары эш тәҗрибәсе белән уртаклашырга Зәйгә җыелды. Педагоглар төрле фәннәр буенча мастер-класслар күрсәттеләр. Республиканың Мәгариф үсеше институты белгечләре чыгышлары тыңланды. Семинар турында тулырак киләсе видеоязмада. Предлагаю вам разобрать еще один пример. На этот раз обратимся к поэзии. 3-нче мәктәпнең география укытучысы Алсу Шәңгәрәева ел укытучысы бәйгесендә катнашып, Татарстанның иң яхшы 15 укытучысы рәтенә керде. Хәзер исә үзенең эш тәҗрибәсен башка педагоглар белән дә уртаклаша. 27 мартта Зәйдә укытучыларның функциональ грамоталылыкны үстерү буенча семинарының төбәк этабы узды. Зәй районнан бүгенге семинарда башлангыч сыйныф укытучылары, биология, география укытучылары үзләренең мастер-классларын күрсәтәләр һәм үзләренең хезмәттәшләренә педагогик эшчәнлекләре белән уртаклашалар. Семинарның беренче өлешендә укытучылар мастер-класслар күрсәттеләр. Икенче бүлектә республиканың Мәгариф үсеше институты белгечләре чыгышлары тыңланды. По всей республике мы проводим различного рода мероприятия, семинары, конференции, встречи с учителями, с коллективами школ, для того, чтобы рассказать, что нас ждет, к чему мы должны готовиться. И далее уже педагоги будут работать в своих школах, будут общаться с родителями в первую очередь и рассказывать им о том, как обновляется российская система образования. Семинарда катнашучылар мондый түгәрәк өстәлнең файдалы булуын ассызыклады. Әлеге форматта хезмәттәшлек итүне дәвам итәргә теләк белдерделәр. Аделия Бирханова, Денис Ипатов, Зей хәбәрләре. Зәйдә яз хәбәрчеләре сыерчыкларны яңа өйчекләр белән каршы алдылар. Аларга оялар ясауда мәктәп укучылары гына түгел, төрле идарә хезмәткәрләре дә кушылган. Район күләмендә узган сыерчык оясы элү акциясе хакында тулырак киләсе сюжетта. Зәйнең Карамалы ял паркында мәктәп укучылары бердәм булып сыерчык оялары эләләр. Игелекле гамәлгә Зәйнең һәр белем йорты да кушылган. Һәр яз сайын кош оялары ясап элү районда матур традициягә әйләнде. Эта акция только начало. Надеюсь, каждый год мы его будем еще в более расширенном варианте. Не только в нашем городе, и у нас есть такой же микрорайон Мирный, Старый Заинск. 7-нче мәктәп укучылары да сыерчыкларны каршы алырга ныклап әзерләнгән. Хезмәт дәресендә алдан барысын да исәпләп тырышып уялар ясаганнар. Я считаю, что установка скворечников помогает
птицам, которые прилетают с теплых мест, прижиться здесь, чтобы они не умерли от голода, потому что домики им помогают жить, и они там строят свои гнезда. Кадыр мәктәбе коллективы да игелекле акциягә бик теләп кушылган. Бүген алар 8 оя ясап алып килгән. Канатлы дуслар өчен йортларны үзләренең ихаталарына да ясап урнаштырганнар. Кышлар көненә 8 сыйырчык ясы ясадык үзебезнең мәктәп белән, балалар белән, завхоз белән, Эгизәр абый белән. Менә монда куярга килдек. Иң мөһим әйбер, потому что кышларны көтеп алабыз бит инде. Авылда яшәсәк тә һәрберебезнең 3 оя тора өйләрдә. Сыйырчык оясы элү акциясе район буенча әле дәвам итәчәк. Канатлы дусларга оя бүләк итәргә теләүчеләр бу эшкә бик теләп кушыла ала. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре. Озын чиректән соң мәктәп укучыларының көтеп алган язгы каникуллары да җитте. Ялларның беренче көненнән үк Зейнең 7нче мәктәбендә мәктәп яны лагере үз эшен башлады. Укучылар вакытларын ничек уздыралар? Лагер эшчәнлеген безнең төшерү төркеме дә күреп кайтты. 7нче мәктәптә эшләп килүче мәктәп яны лагерына йөрүчеләрнең көне иртәнге зарядкадан башлана. 200-гә якын бала 8 отрядка бүленеп язгы каникулларын уздыра бирде. Шунсы әһәмиятле отрядлар эшчәнлекләрен теге яисә бу юнәлештә алып баралар. Берәүләр имтиханга әзерләнә, икенчеләр спорт белән шөгыльләнә. Детям этот лагерь помогает вот именно подготовиться к соревнованиям, к товарищеским играм. То есть, чтобы в каникулярное время дети не занимались, там, имеется в виду, компьютерами, за телефонами не сидели. Зарядка ясауны төгәлләгәч, балалар ашханәгә иртәнге ашка агыла. Лагерда туклану 2 тапкыр оештырылган. Булар иртәнге һәм төшке аш. Педагоглар балаларның язгы каникулын файдалы итеп уздыру өчен тырыша. 7 көнлек ял программасы бай, кызыклы итеп төзелгән. Күп төрле күңел ачу чараларын үз эченә ала. Уеннарның күп өлеше саф һавада уза, бүлмә эчендә утырганчы хәрәкәтләнеп балаларның сәламәтлекләрен ныгытып калырга тырышалар. Укучыларның ялын оештыруда яшьләр эшләре идарәсе белгечләре дә катнаша. Мы решили, что мы будем не только в втором лагере работать, а еще и на пришкольных лагерях. Считаю, что это очень классная идея, и нас позвали, сказали, давайте придем, поможем, конечно. И мы вот ребята хотят поработать с детьми, они соскучились по детям, и они готовы сюда выйти, помочь. Балаларның каникуллары файдалы һәм күңелле узсын өчен педагоглар көчләрен дә, белемнәрен дә кызганмыйлар. Адилә Бирханова, Денис Сипатов, Максим Майоров, Зей хәбәрләре. Узган җомгада Зей Сухрау юлында юл транспорт һәлакәте булды. Аның нәтиҗәсендә 3 кеше зыян күрде. Алар арасында балик булмаган бала да бар. 24 март кичке сәгать 6-да Зей Сухрау юлында юл транспорт һәлакәте булган. BMW X3 автомобиле Сухрау авылы ягыннан хәрәкәт иткәндә кагыйдә бозып каршы як полосага чыга һәм Lada Vesta автомобиле белән бәрелешә. Авариядә 3 кеше зыян күрә, аларның берсе балик булмаган бала. Аны тиз арада алган тән җәрәхәтләре белән Яршалының ашыгыч ярдәм дәваханәсенә озаталар. BMW X3 автомобиле белән идарә итүче хатын-кыз 2 ел эчендә юл йөрү кагыйдәләрен үтәмәү өчен 21 тапкыр административ җаваплылыкка тартылган булган. Бүгенге чыгарылышыбыз шуның белән тамам. Тагында күбрәк мәгълүмат белән сез Зей яңалыклары сайтыннан таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар. Мин сезнең белән сау булашам. Сау сәламәт булыгыз.